Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Республикада дәвам иткән торак һәм шәһәр мөхите милли проекты нигезендә Опас районында тагын бер ял итү урыны барлыкка килә. Украиндагы операция зонасында хәрби бурычын үтәгәндә һәлак булган Ботыр егет истәлегенә үткәрелгән көрәш бәйгесе 6 район спортчыларын җыйды. Казанның Мир кинотеатрында Россиянең халык артисты Әсхәр Шакировка багышлап төшергән фильмны тәкъдир итү кичәсе булды. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Җәйнең соңгы айы август тамамлануга да нәкъ 10 көн вакыт калып бара. Билгеле, бу ай үзенең җылы, хәтта иссек көннәре белән истә калыр. Узган ял көннәрендә республикада һава температурасы кимеде. Синоптиклар фаразы буенча, әлеге салкын фронт бу атнада да саклана. Бүген 21 августта явым-төшем ихтималы аз, көндез һава температурасы 20-23 градус җылы. Август айы басуларда гына түгел, мәгариф учреждениеләрдә дә уракның иң кызган чоры. Мәктәпләрдә укулар башланырга да 10 көн вакыт калып бара. Шул уңайдан бүген 21 августта мәгариф мәсьәләләре буенча кайнар линия эшли. Консультацияларны Татарстан Дәүләт Советының Мәрхәмәт, Милосердие, хатын-кыз депутатлары берләшмәсе һәм республикада кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил үткәрә. Әтиәниләр мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм мәктәпләргә урта махсус һәм югары уку йортларына кабул итү турында үзләрен кызыксындырган сорауларын бирә ала. Шалтыратулар бүген иртәнге сәгать 10-нан көндезге сәгать 3-кә кадәр экранда күрсәтелгән телефон номерлары аша кабул ителә. Бүгеннән, ягъни 21 августтан 10 сентябрьгә кадәр республикада игътибар балалар дип исемләнгән профилактик чара уза. Аның максаты балалар юл транспорт травмаларын кисәтү. Узган елның 7 аенда республика юлларында 235 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 7 баланың гомере өзелгән, 251 җәрәхәтләнгән. Быел исә 7 ай эчендә республика юлларында 257 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 8 бала һәлак булган һәм 271 яраланган. Балалар катнашындагы юл транспорт һәлакәтләренең иң күп саны август-сентябрьдә күзәтелә. Яшүсмерләр озак вакытлы җәйге каникуллардан соң юлда имин йөрү күнекмәләрен оныта. Игътибар балалар чарасы кысаларында балаларны йөртү кагыйдәләрен бозуларны кисәтү өчен машина йөртүчеләрне тикшерү оештырыла. Балих булмаганнарның юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуларын кисәтү буенча да акциялар уза. Республикада торак һәм шәһәр мөхите милли проекты буенча күп эшләр башкарыла. Опас районының Табар елгасы яр буенда тагын бер ял итү урыны барлыкка килә. Бүгенге көндә эшләр кайсы тирәдә? Бу турыда алдагы язмада. Табар елгасы яр буе. Бүген биредә күләмле төзелеш эшләре бара. Халык өчен заманча ял итү урыны булдырыла. Таш түшәлә, җир тигезләнә. Ташландык хәлдә яткан яр буе тулысы белән үзгәртелә. Бу набережный программасы буенча, хөкүмәтнең набережный программасы, ул бөтен район буенча бара, экология системасы белән дә эшләнә бөтен. Бу өченче этап безнең бара. Зур амфитеатр, яктырткыч утлар, ял итү өчен утыргычлар, өстәлләр барысы да заманча итеп зәвык белән ясала. Әлеге ял итү урынына үтү өчен керү юлларында эшләргә җыенганнар, тирә-юньгә куак агачлар, чәчәкләр утыртуда каралган. 5 кеше эшлибез дә, безнең әле тагын ремонтта беренчәсе тора. Экскаватор, КАМАЗ бар, гарбач диләр инде, самосвал КАМАЗ, ансы әйтеп, 4-5 техника, 4-5 кеше инде безнең. Уңайлы шәһәр мөхитен булдыру федераль проекты кысаларында эшләүче торак һәм шәһәр мөхите милли проектына әлегә нокта куелмый. Төзелеш эшләре 2024 елда да дәвам итәчәк. Димәк, Опас районы алга таба да тагы да матур, тагы да уңайлы, заманча булачак. Илза Әхмәтҗанова, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Матбугат күзәтү сәхифәсе белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Авыл халкы арасында элегелектән бер буразна җир өчен ызгышу гадәти күренеш саналмаса да, очрап тора торган хәл иде. Хәзер инде ул бәхәсле бәрәңге бакчаларының күбесендә чүп-чар үсә, ләкин күршеләр арасындагы татулык барыбер шул элекке халәтендә. Хәл-әхвал белешми генә яшәү гадәти күренешкә әверелгән заманда ызгышырга сылтаулар да чыгып кына тора.
Әнә Буар районының Түбән Наратбаш авылында су бүлешә башлаганнар. Шәһри Казан газетасы журналисты авылдагы күршелек мөнәсәбәтләренә төшенеп кайткан. Урамдагы кые суын бүлешү низагына юрисникта куйган куюын, кые кешенең үз җирендә урнашканда гына аның миллеке булып санала икән. Анысы шулайдыр, ләкин кешенең күңел тарлыгын закондагы матдәләр белән генә киңәйтеп булса икән ул. Газетадагы игътибарга лаек икенче язма Рабит абый Батулланың улы Байбулат белән Едәч истә фильмының төшерелү тарихы турында. Әтисе белән әнисен яшәртергә теләп тотынган эшнең нечкәлекләре турында Байбулат сөйләгәннәрдән һәм улы өчен борчылучы Рабит абый әйткәннәрдән соң татарның бу фильмын тизрәк карыйсы килә башлый. Андый көнгә ерак калмаган икән дә искәртик. 14 сентябрь көнне Татарстанның барлык кинотеатрларында үзебезнең төшерелгән Едәч истә фильмын прокатка чыгасы ди. Тып рольләрнең берсен Байбулатның әтисе, халык язучысы Рабит абый Батулла башкара. Аксакалыбызның безгә җиткере сүзе бар димәк. Көтәбез. Америка долларының бәясе күтәрелеп, сумның аска тәгәрәве нәрсәгә китерер? Ястык астындагы акчаларны банкка илтергәме, әллә шул кыйбатлы долларны сатып алыргамы? Атаным Татарстан газетасы халыкны да, бизнесны да борчыган әлеге һәм башка сорауларга җавап эзләгән. Атым юк урамда, кайгым юк буранда дип сөенерлек тә түгел икән шул. Бу үзгәреш җилләре ышанычка ялгап ишәүчеләрнең дә тормышына тәэсир итми калмаячак. Мондый очракта кайгырып утыруның файдасыз икәнен аңлап, ахыры хәерле булсын дип әйтәсе генә кала. Укытучылар җитми, алтын медальләр акланмый, төгәл фәннәрне сайлаучылар кими, акыллы башлар чит илгә китә. Газия исерек, гармун кайышы өзелгән, утын чи, балта үтми. Мәгърифәт проблемалары менә шундыйрак. Нишләргә дигән сорауга укытучыларга хезмәт хакын түләргә дигән җавап килеп баса. Мәгърифәттә хәлләргә газета хәбәрчесе укытучыларның август киңәшмәсеннән торып бәя биргән. Синбикәр журналының тышлыгындагы ханымны бик текәлеп карасагыз да таный алмассыз. Ул артистка да, җырчы да, башка бер популяр һөнәриясе дә түгел. Ләкин бетон әзерләүне ипи пешерүгә тиңләүче, җырмонга гашыйк бу ханым турындагы язманы бер сулышта укып чыгасың. Менә шундый инде ул зин татар хатыны. Нәрсәгә тотынса, шуны гел итә. Журналда шулай ук дөньяви проблемалар да урын алган. Шундыйларның берсе гаиләдәге балаларны ничек итеп туган җанлы, дус тату итеп үстерергә дигән сорауга җавап эзләгәне сак белән сык кебек дип атала. Барыбызга да бердәй кабыла торган, уйланырга мәҗбүр итә торган язма. Казан утлары журналы быел 80-нче яшен тутырган халык шагыйре Раул абый Файзуллинның шигырьләр тупмасы белән ачыла. Аларны укыганда шөкер, олы кешедән олысыз чыккан дип сөйләп куясың. Проза яратучылар исә Рафис Корбановның Артык кешеләре дигән романының дәвамын, Галимҗан Гыйльмановның Иблис кыйссасы исемле кыйссасын укып куанырлар. Укудан һәм фикер йөртүдән бизмичә кешелек сыйфатларыбызны ныгытып яшәргә язсай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Алдагы видеозмабыз Соба районының Иләбәр авыл җирлегендә узган Айсав Галиев истәлегенә көрәш турниры турында. Батыр егет бу елның 1 маенда Украина җирләрендә хәрби операция зонасында хезмәт бурычын үтәгәндә һәлак була. Спортның көрәш төрендә чыныккан Айсав Галиевның исемен көрәшчеләр шушы турнир белән дә мәңгеләштерү кирәклеген әйтәләр. Беренче турнирга 6 район көрәшчеләре җыелган иде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Айсав Галиев безнең хәзер дуга гына көтә. Аның рухын изге сүзләр белән генә шатландыра алабыз. Мөдәррис Хәзрәт Гыймранов көрәш турнирын Коръән аятларын укып ачып җибәрде. Батыр белән горурланып, аның гаиләсенә ил көнгә иминлек, күкләргә тынычлык теләп, куллар дугага күтәрелде. Айсав Айдар улы райондашларын, коллектив, җитәкчеләрен, келәмдәш дусларын бүген менә шулай рәсемнән генә күзәтте. Милләтемнең якты кояшы син дип аның исемен мәңгеләштерделәр. Шигъри юлларда сагыну ачысы, горурлану хисләре, зур җиңүләр истәлеге, диплом, мактау кагазлары. Айсав инде ул яшьтән көрәш белән шөгыльләнде, спорт белән тәрбияләнде. Алдагы тормышында чын ир-атларга хас булган хезмәт юлын сайлап, ахыргы көненә кадәр шул хезмәт юлына тугры булып, ахыргы көненә кадәр илебезнең алдында бурычын үтәгән ир-егет. Айсав менә үрнәк егет. Спортта да, әти буларак та, эштә дә, хезмәттә дә, төрле якта менә үрнәк кешеләр бар. Шулардан үрнәк алып, тырышып матур итеп укырга, матур итеп эшләргә, тырышырга кирәк. Әтиниләргә алмаш булып, инде кемдер без Саба районына, кемдер Күкмара, кемдер Татарстанны горурланып яшәргә насип булсын.
Аны югалту гаиләсе өчен генә түгел, район, республика өчен зур кайгы. Кыска гына гомерендә ул олы эшләр эшләргә өлгерә. Россия Эчке эшләр министрлыгы идарәсенең Казан шәһәре буенча 6 номерлы Савиново оператив пунктында тикшерүче булудан Саба районы миграция бүлеге җитәкчесенә кадәр хезмәт юлы үтә. Айсафның әтисе Айдар Галиев улының якты истәлеген мәңгеләштерүче башлангычны хуплый. Ул үзе дә күп тапкырлар республика чемпионы, спорт остасы, 11 тапкыр районның баш батыры булып калган көрәшче. Галиевләр гомумән көрәшчеләр нәселе. Ярышларны ачып, әлемне бер туганнар Айдар, Азат Галиевләр күтәрде. Турнирга Саба, Орча, Мамадыш, Кукмара, Балтач, Теләче районнарының шын көрәш осталары килгән иде. Ярышларның югары дәрәҗәдә узуы өчен янып киеп йөргән Алмаз Зариповның теләкләре чынга ашты. Һәр вакытта без бергә идек, һәр вакытта без аралашайык. Аның инде менә ике баласы, без семья дуслары идек. Ике баласы күз каршында үсә. Инде көн сайын, күрешкән сайын, өйгә кайткан сайын без Айсаф һәр вакытта истә. Һәм ул шулай булып калачак та. Без инде менә шушындай батыр җегетләр, булган җегетләр, үзеннән соң бик күп эз калдырган җегетләрнең истәлекләре мәңгелек булырга тиеш. Шушы хисаптан инде менә еллык турнир, көрәш турнирын шуңа багышларга дип ният кылдык. Ниятле эш таркалмый диләр. Башлангыч мотор борылыш алды. Күпме спортчылар очрашты, аралашты, келәмдә шын көрәш тантана итте. Айсафның рухлары да шат булып бу манзараны күзәткәндер. Һәркем бу турнирдан киләсе турнирга кадәр диеп саубуллашты. Эльза Ахмәтҗанова, Райла Галявина, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Казанның Мир кинотеатрында Камал театры артисты Әсхәр Шакировка багышлап төшергән «Җылак» фильмны тәкъдим итү булды. Фильмның режиссеры Алмаз Нургалиев. Нәфис фильмны киң экранда Ләлә Зайнуллина да карап кайтты. Милләтне шәхесләр тәрбияли. Милләтебезнең улпат шәхесенә багышланган фильм сызлану белән үрелеп бара. Геройның һәр сүзе адымы аша нинди тетрәндергеч язмыш узуы ачыклана. Югалтулар аша үзен таба ул. Siz buna kiliyensiz. Barınızga da iskitkeş zor rahmet. Mena hürmetiniz için. Үзебезнең тамашачылар белән фикер йөртәчәк, без кемгә нәрсә ошады яки ошамады. Шуннан чыгып, тагын инде төзәтмәләр кертеп, Алла бирсә, әлеге фильмны беренче тапкыр инде без сентябрьнең башында Мөселман кинофестивале программасында булачак әлеге фильм. Улан финалына узды һәм дә инде сентябрь азаклары, октябрь башларында Алла бирсә, әлеге фильмны инде халыкка чыгармакчы, прокатка, районнар, шәһәрләр һәм дә инде регионнарга. Сәгать ярымлык фильмда улпат шәхеснең язмышын ачып бетереп булмый әлбәттә. Фильмда күпчелек рольләрне халык театр артистлары уйный. Әсгар Шакировның әтисе ролен Минзәлә театр артисты башкара. Геройның яшь чагын уйнарга Башкортстан артистын чакырганнар. Мин Әсгар абыйның яшь чагын уйнадым инде. 18-20 чагын. Шул ул рольгә керү иң башта авыр булды инде. Белеп бетермисезме, театр белән барыбер кино ул аерылып тора. Фильм 9-нчы дистәсен ваклап килүче Әсгар абыйның кичереше аша татар халкының тарихында ача. Гомер юлының һәр эпизоды күңелне чеметеп, уйландырып куя. Милләтне шәхесләр тәрбияли. Шәхесне гаилә һәм нәсел җирлек тәрбияли. Менә шуңа күрә дә менә мондый фильмнарны карап, үзебезчә нәтиҗә чыгарып үзебез өчен. Һәм инде шәхесләрне һәр милләтне менә бит безнең нинди кешеләребез бар. Бүгенге көндә Әсхәр абый Шакировны мәшһүр безнең татар дөньясының мәшһүр шәхесен театр дөньясы белән генә түгел, җәмәгать эшлеклесе буларак та татар дөньясында уйнаган аерым роле турында да аны шәхес буларак ача белү һәм үзенең инде яшь чагыннан ук аның язмышын сүрәтләү, аны күрсәтү. Халкыбызның күренекле шәхесләренә багышланган мондый хезмәтнең әһәмияте бәяләп бетергесез. Бүгенге буын өчендә зур үрнәк ул. Ләлә Зайнуллина, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Шыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада буласы чаралар афишасын тәкъдим итәбез. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова. 25 август
көне Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры яңа 118 сезонның Сицитуй премьерасына чакыра. 4 яшь пар үзләренең Сицитуйлары көнендә көтмәгәндә аерылышыр дәрәҗәгә җитә. Ни өчен бер-берсен яраткан парлар кинәт кенә аңлаша алмый башлый. Бу турыда спектакльне карап белерсез. Тантанада артистлар башкаруында татар эстрадасы хитлары да яңгыраячак. 21 август көнне, ягъни бүген, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында алай түгел былай ул спектакле. Җырлы биюле әлеге комедия Туфан Миннуллинга хас нечкә юмор белән сугарылган. Ул яшәеш һәм бәхет турында сөйли. Шул ук вакытта спектакль көлкеле вакыйгалар аша гаилә бөтенлеген саклау, һәр гаилә әгъзасының бурычы икәнлеген искәртә. Аллаһу акбар. О, геройдан да икән бит. Ит баянына тәхәрәтсез килеш. 24 август көнне Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрында супер кияү спектакле уйнала. Бер бухгалтериядә 6 хатын-кыз һәм бер ир эшли. Рахматулла Хөрмәтуллович алар өчен дус, сердәш, илһамчы, чын иратта. Ләкин шаян Рахматулла Хөрмәтулловичның беркемгә дә белмәгән сире бар. Спектакльне карыйсыгыз килсә, бирегә рәхим итегез. Тагын инде үзенчәлеге без тырыштык монда ниндидер пластический күренешләр кертергә. Ни өчен бу мөһим? Чөнки тән теле, пластика, хәрәкәт теле ул бик универсальный. Аңа тәрҗемәче дә кирәкми. Без инде монда ниндидер тар гына милли проблема түгел, гомумән кешенең проблемасы өскә чыга. Хәзинә милли каллиграфия күргәзмәсенә чакырабыз. Экспозицияда борынгы рус каллиграфиясы белән гарәп график әсәрләре игътибарны җәлеп итә. Проектның асылы Кытай басма гравюралары татар китап графигі белән янәшә урнаштырылуы. Күргәзмә 10 сентябрьгә кадәр дәвам итә. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты җәй дәвамында барлык Казан халкын төрле татар бию төрләренә өйрәтте. Җәй азагына якынлаша һәм шул сәбәпле бу атнаны, ягъни 24 август көнне проектның йомгаклау чарасы булып уза. Кеше бер-берсенә дус кебек, бер төрле белгән кебек шундый бар кешенең дә сагынылган мондый очрашулар күрәсем инде. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нәҗметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Республикабызның кайсы өлкәсен алсак та горурланып сөйләрлек бөек шәхесләргә тап буласың. Шундыйларның берсе дөнья күләм танылган галим, милли мәгарифне үстерүче шәхес Мирза Мәхмүтов. 18 ел мәгариф министры булып эшләү дәверендә Татарстан мәктәпләре зур күтәрелеш чорын кичергән. Исән булса аңа быел 97 яшь тулыр иде. Мирза Мәхмүтов исеме Россиянең иң яхшы кешеләре энциклопедиясына кергән. Дөнья күләм танылган галим һәм академикның тормышы белән тулырак Татар энциклопедиясы һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Күренекле педагог һәм шәркиятче, җәмәгать эшлеклесе академик Мирза Мәхмүтов 1926 елның 1 майында Пенза губернасы Саранск өязенең хәзерге Мордовия республикасы Ләмберә районы Алтар авылында туа. Аңа 7 яшь чагында урманчылыкта эшләгән әтисе Исмәгыйль агайның гомере фаҗигале төстә өзелә. Тол әнисе Зәйтүнә апа 3 баланы ялгыз тәрбияли. 1942 ел көзеннән яшь егет Сәмәрканд өлкәсендә тракторчы булып эшли. 1944-49 елларда Фергана, Әстерхан шәһәрләрендәге авиамеханиклар мәктәпләрендә Иркутск хәрби училищесында укый. 1949-50 елларда Азәрбайҗан СССРның Шамхор шәһәрендәге хәрби частьтә авиатехник булып хезмәт итә. 1950-55 елларда Мирза Мәхмүтов Мәскәү хәрби чит телләр институты тыңлаучысы була. Гарәп һәм инглиз телләрен өйрәнә. 1955 елда армия хезмәтеннән соң гаиләсе белән Казанга күчә, университетта гарәп теле укыта. 1966 елда филология буенча кандидатлык диссертациясе, 72 елда педагогика буенча докторлык диссертациясе яклый. 1958-76 елларда Мирза Мәхмүтов ТССР мәгариф министры булып эшли. Бу чорда республикада гомуми 8 еллык
аннары мәҗбүри урта белем бирүне кертү мәсьәләләре хәл ителә. Укытуның яңа формалары һәм алымнары, эксперименталь программалар кертелә. Министр буларак Мирза Исмәгыйлович татар урта мәктәбен саклап калу өчен зур көч куя. Авыл мәктәпләрен тәмамлаган яшьләрнең югары белем алу мөмкинлеге турында кайгырта. 1965-70 елларда ул шулай ук Бөтен дөнья тынычлык советы әгъзасы һәм бер үк вакытта 64-76 елларда ЮНЕСКО каршындагы наданлыкны бетерү буенча халыкара консультатив комитет эксперты булып тора. Инглиз, гарәп, төрек, немец телләрендә иркен аралашып, ул халыкара мәйданда үз иленең вәкиле сыйфатында чыгышлар ясый. 1965 елда Мирза Мәхмүтовка Алжирда наданлыкны бетерү программасын эшләргә тәкъдим ителә. Ул ЮНЕСКОның әлеге мәсьәлә белән шөгыльләнүче иң яхшы 10 белгече арасына керә. 1976 елда Мирза Мәхмүтов башлангычында Казанда СССР педагогика фәннәре академиясенең һөнәри техник педагогика фәнни тикшеренү институты оештырыла. 1992 елга кадәр ул аның җитәкчесе була. Ул Россиядә гомуми белем бирү һәм һөнәри мәктәптә проблемалы укытуга нигез салучыларның берсе. Ул 1998 елда Казанда ачылган Россия Ислам университеты, хәзер Россия Ислам институты концепциясын эшләүчеләрнең берсе. Беренче елларда анда филология һәм илне өйрәнү кафедрасы мөдире була. Мирза Мәхмүтов лингвистика һәм педагогика буенча 500-дән артык фәнни эш авторы. Аның проблемалы укыту турындагы монографияләре күп телләргә тәрҗемә ителә. 1993 елда аның редакциясендә Коръәннең татар теленә тәрҗемәсе басыла. Югары казанышлары өчен академикка 1986 елда СССР педагогика фәннәре академиясенең Крупская исемендәге бүләге, 1996 елда Татарстанның фән һәм техника өлкәсендәге дәүләт бүләге, Татарстанның һәм Россиянең атказанган фән эшлеклесе исемнәре бирелә. 1959-79 елларда ул ТССР Югары Советы депутаты була. Ленин, Октябрь революциясе, 2 хезмәт кызыл байрагы, Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен орденнары, медальләр белән бүләкләнә. 2005 елда Россиянең иң яхшы кешеләре энциклопедиясенә кертелә. Мирза Мәхмүтов 2008 елның 25 мартында Казанда вафат була. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. 2006 елдан даими рәвештә халыкара Мәхмүтов укулары уздырыла. 2017 елда республиканың Мирза Мәхмүтов исемендәге дәүләт бүләге булдырыла. Казандагы 184-нче гимназиягә аның исеме бирелә. 2016 елда Мирза Мәхмүтовның 7 томлык сайланма әсәрләре басылып чыга. Галим исемен мәңгеләштерүгә аның хатыны Диләрә ханым Шакирова зур өлеш кертә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирне Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ул тулаем Татарстанның халык артисты Римма Ибраһимова иҗаты һәм тормыш юлына багышлана. Ә мин Шулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.